Boyları yemli, ormanında kışlar sayılır, orman havası temli. Bırındıkның ortasından Ağaderli yılgası, şulay matur gına yaşayıp, bozulmasın dünyası. Oğlubuz bigrak matur, şahar kılıp tizilgen. Bırındık yamana kilsəng, saklanırsın özünde. Avlunun yurtlarında bizekli terezeler, jilekli dolar ul bizde jilekli jeyler. Dağlarında pişip duran kıpkızıl jilekleri, bütün avulğa jiterli tabiat bülekleri. Әлфия Хәймәдиева мәчеткә тау башында, тау ягында, кайбыш төбәгендә, Чулпан тау итәгендә, Бәрле Зия суы белән сәламләшеп, иске урында Мәтрүшкәле болыннар, сакланырлык гүзәл җирләре, эшчән, уңган дини халкы булган Бұрындыкны килеп күрәләр. Мәчетебез матур, якты, нурлы, шатланышып монда киләбез. Иманыбыз ныклы булсын дибез, теләп өйрәнәбез, беләбез. Дин исламнан белем алып, гыйлем артсын, өстәлсен, Аллаһ ризалыгы